бабай, безнең сөйә торган тел, дип язган Шәйхи Маннур, татар галиме Гомәр Башир Үсә. Халкымның иң зур байлыгы, иң кадерле рух хәзинәсе дип атаган. Миндә телемне саклауда үзлешемне кертәм. Мин туган телем белән горурланам. Татар әдипләренең әсәрләрен укыйм, яттан сөйлим. Халкыбызның бөек язучысы Фәниз Яруллинның татар теле шигыренә күпме тирән мәгънә салынган. Анам теле, телләр теле, милләтемнең бердән-бере. Син булганга бездә исән, син булганга мин дә терем. Телемне саклау минем төп бурычым. Мин һәм минем гаиләм туган тел татар телендә сөйләшә. Мин туган телемдә иҗат итәм. Хәзер сезгә туган телем дигән шигыремне укыйм. Әнә диеп телем ачылган, туган телем татар телендә. Мин саклармы аны ат итәм, онытмамын гомергә. Туган теле белү кирәк, туган тел үкинәшә. Башка телләрне белсәң дә, туган телдә сөйләшә. Газиз милләттәшләрем, туган телебезне яратыйк. Саклык, кадерлек, яклык, туган телебез белән горурланыйк.